Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Бүген инде безнең хөрмәтле депутатыбыз Азат Фердинандович Ягафаров белән районыбызда эшләгән эшләребез турында сөйләшәбез. Дәүләт Думасы депутаты Азат Ягафаров Ознакайда. Я сейчас благодарна сотрудникам музея. Әлбәттә, Изаил Зариповны искә алдылар. Безнең куйган экспонатлар монда саклана. Нефтче пенсионерлар иҗади эшләр күргәзмәсендә катнаша. Бүген төнле Әлмәтнең Такарликов урамында янгын чыккан. Бу турыда хәбәр килеп ирешүгә коткаручылар күрсәтелгән адреска юнәлә. Алар килеп җиткәндә өйнең түбәсе ут эчендә була. Янгынның гомуми мәйданы 195 квадрат метр тәшкил итә. Нәтиҗәдә йорт хуҗасы зыян күрә, бәхеткә исән кала. Тикшерү бара. Беренче нәтиҗәләр буенча ут электр җиһазны монтажлаганда кагыйдәләрне дөрес үтәмәү һәм электр җиһазы кулланган вакытта техник чаралар бузылу нәтиҗәсендә килеп чыккан дигән версия карала. Татарстанда гадәттән тыш хәл килеп чыгу куркынышы турында халыкка ашыгыш хәбәр итүнең төбәк, җирле һәм локаль системаларын, шул исәптән комплекслы системасын тикшерү үткәреләчәк. Ул иртәгә 2 март көнне 10 сәгать 40 минутта узачак дип көтелә. Ленин урамы 39-нчы йорт адресы буенча урнашкан административ бинада сирена эшләтеп җибәреләчәк. Сирена 1 минут эшләячәк. Халыкка хәбәр итү системасын елына 2 тапкыр комплекслы тикшерү үткәрәләр. Соңгы тапкыр мондый тикшерү узган елның октябрендә узган иде. 2 мартта Татарстанда хатын-кыз мәсьәләләре буенча кайнар линия эшләячәк. Көн дәвамында һәр теләүче көнкүрештәге конфликтлар, хатын-кызлар сәламәтлеге хезмәт хукукларын үтәү, балаларны белем бирү учреждениеләренә урнаштыру, балалы гаиләләрне социаль яклау һәм социаль тәэмин итү турында сораулар бирә алачак. Аларга Татарстандагы кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил аппараты хезмәткәрләре, Дәүләт Советының Мәрхәмәт Милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе, Хезмәт, сәламәтлек саклау министрлыклары, Дәүләт торак инспекциясе, Пенсия фонды бүлеге, социаль иминiyet фонды һәм медик-социаль экспертиза баш бюросы вәкилләре җавап бирәчәк. Шалтыратулар экраннарыгызда күргән телефоннар буенча кабул ителәчәк. Шулай ук сорауларны WhatsApp мессенджеры аша 8-939-345-37-50 телефон номеры буенча җибәрергә мөмкин. Консультациялар иртәнге 10-нан кичке 4-кә кадәр үткәреләчәк. Региональ атна кысаларында парламентарийлар үз округларына эшкә китә, сайлаучылар белән очраша. Эшлекле визит белән Ознакайга Дәүләт Думасы депутаты Азат Ягафаров та килде. Район башлыгы Марсель Шайдуллин белән берлектә алар социаль объектларга йөреп, анда эш барышы белән танышты. Делегация булган беренче объект сәнәгать мәйданчыгы. Биредә 11 резидент эшли. Һәр кемнең үз эше, машиналарны газ ягулыгына көйләү, блоклар, брусчатка җитештерү, уникаль йорт прицеплары конструкцияләү. Эшмәкәрләр үз производстволары һәм бизнесның кыенлыклары турында сөйләделәр. Бүген инде безнең хөрмәтле депутатыбыз Азат Фердинандович Ягафаров белән районыбызда эшләгән эшләребез турында сөйләшәбез. Һәм инде бүгенге көндә нинди проблемалар бар, шулар турында сөйләшәбез. Алга таба депутат яшелләндерү һәм төзекләндерү буенча күп тармаклы предприятие базасында урнашкан этләрне вакытлыча тоту приютын карады. Биредә 30 эт асрала. Сүз уңайыннан, әлеге приют ярты ел элек ачылган иде. Этләрне дәвалыйлар, вакцина ясап, кирәк булганда стерильләштерәләр. Быел питомникны тагын 70 урынга киңәйтергә дә ниятлиләр. Визит барышында узган киңәшмәдә район проблемалары турында фикер алыштылар. Аларны хәл итү юлларын билгеләделәр. Депутат кайбер сорауларны үз контроленә алды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Калабызның иң зур байлыгы аның кешеләре, төзүчеләр, нефть чыгаручылар, композиторлар, язучылар. Саны китсәң, һәр өлкәнең үз каһарманы, үз күркәм мисалы бар. Шул меңнәрнең берсе Изаил Зарипов. Аның турында нефтьчеләр арасында иң яхшы язучы, язучылар арасында иң яхшы нефтьче диләр. Тулырак алдагы сюжетта. 27 февральдә безнең якташыбыз, язучы һәм журналист, күренекле нефтьче, ТССРның атказанган мәдәният хезмәткәре Изаил Зариповның тууына 95 ел тула. Шул уңайдан Әлмәтнең төбәкне өйрәнү музеенда аңа багышланган экспозиция ачылды. Дарим Краеведческому музею вот эту раритетную машинку. Әлеге печатләү машинкасында Изаил Зарипов төрле газета битләрендә телевидение аша дөнья күргән мәкаләләрен, булачак китапларын бастырган. Бүгеннән аны мәрхүмнең кызы, танылган Әлмәт журналисты Лилия Сабитова киң җәмәгатьчелеккә бүләк итте. Хезмәт юлын нефть чыгаручы булып башлап, бу авыр хезмәтнең иң беренче баскычларыннан үткән Изаил Зарипов калабызда гына түгел, төбәгебездә дә билгеле шәхес. Нефтьче булган вакытыннан ук каләм тибрәтә башлаган якташыбызның беренче басмалары Лениногорск һәм Әлмәт районы газеталарында дөнья күрә.
Соңра ул Республика дәүләт телерадиокомпаниясының безнең төбәктәге корреспондент пунктында җитәкли. Аның нефть сәнәгате хезмәткәрләренә Көньяк-Көнчыгыш район яңалыкларына багышланган репортажларының үз тамашачылары булдырыла. Эш барышында җыелган йөзләгән материаллары соңыннан китап булып басылып та чыга. Изаил Ога хатын-кыз нефтьчеләр хакында язган бердән-бер язучы. Я сейчас благодарна сотрудникам музея за то, что они воссоздали вот эту вот. Мин музей хезмәткәрләренә аеруча рәхмәтле, чөнки алар әтиемнең хатирәләрен саклап торучылар. Бирегә без аның эш өстәлен, коралларын, яратып чәй эчә торган стаканын алып килдек. Калабыз халкы үз кешеләре хакында белергә тиеш дип саныйм. Я думаю, что наши альметьевцы и гости города должны знать своих людей. Заманында беренче нефть музее булдыруның инициаторы булган Изаил Зариповның шәхси әйберләре инде үзләре тулы бер тарих. Аны төбәкне өйрәнү музей хезмәткәрләре кадерләп саклый һәм бирегә килгән һәр кешегә рәхәтләнеп күрсәтәчәк. Мы можем о нем, конечно, рассказать, о его качествах, какой это был порядочный, умный, профессиональный человек. Без музейга килүчеләргә аның ни дәрәҗәдә акыллы, талантлы, үз эшенең чын остасы булуын замандашлары хатирәләреннән дә сөйли алабыз. Безгә бит балалар, яшьләр дә килә. Алар өчен бу бигрәк тә файдалы булачак. То есть наша работа продолжается. Музейда ачылган экспозиция майга кадәр торачак. Теләгән һәр кеше аның белән эш көннәрендә килеп танышу мөмкинлегенә ия. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Ознакайда шәһәрнең туган якны өйрәнү музеенда Татнефть төркеме предприятиеләре хезмәткәрләре һәм эшләмәүче пенсионерлар катнашында иҗади эшләр бәйгесенә старт бирелде. Ул инде 8нче тапкыр үткәрелә. Ачылу тантанасында безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Илмира Шәрифуллина дәвам итә. Татнефть компаниясының горурланырлык эшләре бар. Яңа юнәлешләр уңышлы һәм нәтиҗәле үзләштерелә. Шул ук вакытта Татнефть ел саен социаль проектларга ярдәм күрсәтә һәм бүгенге бәйге моның ачык мисалы. Безнең куйган экспонатлар монда саклана. Һәр елдагы һәр буын үзенең эшләгән елларында нинди корал белән, кемнәр белән эшләгән, нәрсә белән эшләгән һәм күп бенефит чыгарган, монда бөтен информацияны да алып була. Әлеге иҗади бәйге талантлы һәм үзешчән авторларны ачыклау һәм аларга ярдәм итү максатыннан уздырыла. Живописта бар монда, кулдан эшләнгән эшләр дә бар. Һәм шунысы үзенчәлекле бу конкурсның. Алар берсе дә монда профессионал художник түгелләр. Һөнәри художниклар түгелләр алар берсе дә. Алар иштән соң вакытларын күңел халәте белән, йөрәк кушуы белән үзләренең булганлыгын күрсәтер өчен менә шушы рәсемнәрне, шушы кулдан эшләнгән эшләрне эшләп сезгә күрсәтергә дип бүгенге көндә килделәр. Күчмә күргәзмә Ознакайга соңгы берничә елда беренче тапкыр килде. Бәйгедә быел нефть төбәгенең 16 предприятиесеннән 29 кеше катнаша. Конкурс 2 номинация буенча үткәрелә. Бу рәсем сәнгате һәм гамәли иҗат. Катнашучыларның эшләре Әлмәт, Ознакай, Түбән Кама шәһәрләрендә күчмә күргәзмәдә узачак. На выставке представлено 29 работ. 29 эшнең 16-сы гамәли иҗат һәм 15-е рәсем сәнгате. Җиңүчене бары тик иҗтимагый тавыш бирү генә билгели. Теләге булган һәр кеше күргәзмәгә килеп танышып, үзенә ошаган иҗади хезмәт өчен тавыш бирә ала. Любой желающий может познакомиться с выставкой и проголосовать за понравившуюся работу. Күргәзмәдә катнашучы картиналар өчен аноним тавыш бирү күздә тотыла. Нинди номерлы картина шаса, шул номерны алып әлеге әрҗәгә салабыз. Шәхсән минем үземә 29нчы номерлы картина ошады. Мин шул номерны әлеге әрҗәгә салам. Шәһәр халкының барлык әсәрләренә тере күрү һәм рәсем номинацияларында бер эш өчен тавыш бирү мөмкинлеге бар. Картиналар арасында Ознакайлылар иҗатында күрергә була. Хорошо, вот прям сильно понравилось. Красивые картины делают. Күңелгә ошаган иҗади хезмәт өчен Татнефтьнең корпоратив социаль челтәре сайтында һәм Татнефть профсоюзының мобиль кушымтасында тавыш бирергә була. Күргәзмә 11 мартка кадәр бара. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Неужели этот запеченный гриб весил 600 грамм? Меняемся к лучшему проектының яртысы үтте. Нәтиҗәләр нинди? Безнең театрда квартирник. Җиңел канатлар Әлмәт урам театры артистлары йортсыз этләргә ярдәм итә. Очень сильно волновалась из-за того, что я выступаю первый раз. Калабызда район башлыгы призына нәфис гимнастика турниры узды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз.
Луч телеканалында «Меняемся к лучшему» проекты дәвам итә. Безнең катнашучылар үзгәрү өчен зур эш алып баралар, дөрес тукланып, тренировкаларга йөриләр, төрле белгечләрнең киңәшләрен беләләр. Бер ай дәвамында туташлар һәм хатыннар нинди үзгәрешләр кичергән? Бу хакта алдагы материалда. Катнашучылар акрынлап тормышка яңа кагыйдәләр кертә. Күпләр күбрәк су эчә, кайбер ризыкларга чикләүләр кертә һәм күңелләренә хуш килә торган спорт төре эзли башлады. Тик кайберәүләр өчен искәрмәләрсез түзеп тору авыр булып чыкты. Просто майонез. Я съела вот столечко. Неужели этот запеченный грибс весил 600 грамм? Үз максатларына туры бара торган катнашучылар да бар. Узган атна нәтиҗәләре буенча җиңүне янә Алсу Әмирова яулады. Без тамашачы катнашучыларыбыз тормышындагы вакыйгаларын да күзәтәбез. Елена Гарипова фикеренчә, сәламәт уклануның төп принципы баланс. Ризыкны контрольга алудан башлап физик активлыкка кадәр. Готовлю самый вкусный, самый полезный завтрак для себя. Здесь у меня лук и помидорчик. И добавляю яйца. Шулай безнең проектка Дари Добро мөмкинлекләре шикле булган балаларга ярдәм итү фонды җитәкчесе Гөлнара Аюпова һәм андагы балаларның әниләре дә кушылды. Балаларын тәрбияләү өчен андагы әниләргә күп көч, энергия һәм сәламәтлек кирәк. Шуңа алар безнең проектта бик теләп катнашырга булды. Ябыгы вакытында нинди анализларга игътибар итәргә кирәк? Югалтылган килограммнар кире кайтмасын өчен ничек дөрес тукланырга? Меняемся к лучшему проектында катнашучыларыбызның шушы һәм башка сорауларына табиб-онколог, врач-диетолог Валентина Быстренина җавап бирде. Нәтиҗәле эш өчен ул башта катнашучыларның агымдагы вазгыяте белән танышты. Аларның һәр кайсы үз проблемалары белән уртаклаша алды. Диетолог һәр очракны аерым шәрехләде һәм үзенең киңәшләрен бирде. Мисал өчен, ул иртән бер стакан җылы су эчәргә кирәклеген, сөт продукциясен төшке ашка кадәр куллансаң яхшырак булуын искәртте. Шулай ук организм өчен мунчага бару һәм лимфаларның сәламәтлеге өчен күбрәк хәрәкәтләнү дә уңайлы булуын билгеләп үтте. Белгеч сөйләвенчә, без авырлык җыйганда май массасының 1 килограммына безнең организмда 7 километр кан тамырлары хасил була. Вы представляете, если вы на себе носите 10... Сез күз алдыгызга китерегез, әгәр сездә 10-20 артык килограмм булса, организмда йөрәккә күпме кан бирергә кирәк. Шуңа бәйле рәвештә гипертоник авыру да, инфарктлар, инсультлар да булырга мөмкин. Шуңа күрә үз массагызны сәламәт авырлыкта саклап калу бик мөһим. В здоровом весе, так скажем, свое тело. Белгеч шулай ук ябыгуга алкоголь куллануды кылмаучылаган ассызыклады. Проектта катнашучылар сәламәтлек һәм туклану буенча киңәшләр һәм үз сорауларына җаваплар алдылар. Табиб кеше белән аралашу ул күбрәк мәсьәләгә җитдирәк карарга бирә. Үзем өчен күптән узмаган медицина тикшерү узып карарга икәнлегенә инандым. Мин толыграк йөридем инде, ләкин чынлыкта эшләгәнем булмады. Шулай ук безнең катнашучылар диета тәмле һәм татлы булырга мөмкинлегенә инандылар. Аларга кондитер Алина Төхбәтова ярдәм итте. Ул безнең катнашучыларны иң яхшы десерт вариантларының берсе ПП трайфллар әзерләргә өйрәтте. Исегезгә төшерәбез, телекомпания катнашучыларның үзгәреш юлы турында тулырак дүшәмбе, чәршәмбе һәм җомга көннәрендә безнең каналда Ваш лучший вечер программасында һәм Instagram социаль шелтәрендә карый аласыз. Алсу Нуриева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Янәшәңдә булучыларга ярдәм итү, изгелек кылу көн кадагында. Җиңел канатлар Әлмәт урам театры артистлары үрнәк күрсәтәләр. Алар узган җомгада Путь домой хәйрия фондына ярдәм йөзеннән концерт-квартирник оештырдылар. Әлеге кичәдә Алсу Әмирова да булып кайтты. Нәрсә соң квартирник? Квартирник ул иш шартларында үткәрүче концерт. Монда сәхнә дә юк, сәхнә ортада күренми, ләкин фатирдагы сыман җылы һәм назлы атмосфера. Кичә Зарипов проспекты 41 йорт адресы буенча урнашкан җиңел канатлар урам театры артистларының өендә үтте. Бу кышның беренче һәм соңгы фатир тамашасына алдан язылып теләгән бөтен кеше килә ала иде. Бүгін безнең театрда квартирник. Ежегодно традиционно проводим квартирники осенние, зимние и весенние. Мы их проводим в межсезонье, когда улицы еще не готовы нас принять в свои объятия. Мы проводим здесь наше авторское творческое высказывание. Ребята занимаются саморежиссурой, а в этот раз квартирник особенен тем, что мы решили сделать его благотворительным.
Бу кичәдә фокус, магия элементлары, бию, уен көлке шигыры кубылды. Шигырь ясаучылар да, тамашачылар да бер ясылыкта, бер янәшәсендә. Кайберләрендә хәтта тамашачы үзе дә катнаша. Бу артист белән тамашачы арасын якынайта, җылы атмосфера тудыра. Поэзия әсәрләренә бирелеп китеп, һәркем үз дөньясын күзаллый. Бу жанрында һәркем үзенчә кабул итә. Гөлнара ханым монда кичәдә беренче тапкыр. Ул монда иптәш кызы чакыру буенча килгән. Татар театрларына йөргәнем бар, ләкин менә бу Урам театрын әле урамдагына күргәнем бар иде. Хәзер инде менә бу театрның монда булганлыгын белдем. Квартирникка алга таба да килермен, гаиләм белән килермен дим. Урам театрының мондай кичәләре гадәттә бушлай. Әмма бу юлы оештыручылар тамашачыларга ярдәм сорап мөрәҗәгать иттеләр. Кергәндә 200 сум күләмендә акча бирү соралды. Максатлары изге. Ташандык эт-песләргә ярдәм итүче Путь домой хәйрия фондына теләктәшлек күрсәтү. Шул рәвешле бу юлы Әлмәт тамашачысы 10 000 сум акчаларын изгелеккә юнәлтте. Алсу Әмирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Узган еллар спорт чараларына айрата бай булды. Шуларның чираттагысы район башлыгы призына нәфис гимнастика буенча турнир. Бу ярышларда бөтен Россия буенча 450дән артык бала катнашты. Әлеге турнир Әлмәттә 5-нче тапкыр үтә. 2008-2016 елы кызлар нәфислек, музыка белән бер ритмда бию, сыгылмалыкта осталыкларын күрсәттеләр. Быжра топ нәфис гимнастика белән шөгыльләнүчеләрнең иң мөһим кораллары. Хәзерге вакытта турнирга чыгыш ясаучылар үзләренең әзерлекләрен дәвам итәләр. Турнирда Татарстаннан гына түгел, күрше Оренбург өлкәсе, Башкортстан республикаларыннан да командалар килгәннәр. Мария әлеге турнирга Уфа шәһәреннән килгән. Аңа 8 яшь, ул 2нче сыйныфта укый. Гимнастика белән инде 3нче ел шөгыльләнә. Бу аның чит шәһәрдә беренче ярышлары. Мне очень нравится заниматься художественной гимнастикой, но я очень сильно волновалась из-за того, что я выступаю первый раз. С детства она была гибкая. Кечкенәдән үк ул сыгылмалы, гел шпагатка утыра, мостик ясый иде. Үзе теләп йөри башлады. Һәм бу бик матур спорт төре. Красивый вид спорта. Гомумән нәфис гимнастикада күп санлы спорт төрләрендә сыман ук күп шөгыльләнү таләп ителә. Мария мәсәлән атнасына 5-6 тапкыр тренировкаларга йөри. Аның тренеры Людмила Самсонова Татарстанда үткән бөтен турнирларга йөрергә тырышабыз ди. Бу турнирга 7 кыз бала алып килгән. Художественная гимнастика дает прежде всего. Нәфис гимнастика ул ныклы характер үстерә. Шуңа күрә мин үземнең кызларны да нәфис гимнастикага бирдем. Бу характер ул гомер буена кала. Ул имтиханнар тапшырырга, эш табарга, эшләргә һәм тренировкаларда ярдәм итә. Башка спорт ярышларыннан әлеге турнир призлар күплеге белән аерылып торды. Ярышка килгән бер генә бала да бүләксез калмады. Алсу Әмирова, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты. Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең Йөзү федерациясы барлыкка килүгә 5 ел тулды. Шул уңайдан шәһәрнең Дельфин бассейнында төбәк ара ярышлар оештырылды. Калабызга 5 районнан 200 бала осталыкларын күрсәтергә җыелды. Ярышларның Дельфин бассейнда узуы юкка түгел. Ярышларның мәртәбәле кунагы Ринат Нагайбеков, Татарстан Республикасы Йөзү федерациясе президенты, үзе дә бу бассейнда чыныккан. 1976 елдан бирле йөзү белән шөгыльләнгән ир бу бассейнның бик күп профессионал спортчылар өчен старт мәйданы булуын ассызыклый. Проблема была в 90-е годы и в начале 2000-х. 90-нчы елларда 2000 ел башында билгеле бер сәбәпләр аркасында йөзү өлкәсендә проблемалар булды. Әлмәттә Йөзү федерациясе гомумән ул вакытта юк иде. Без аны йөзү буенча спорт ветераннары һәм аның актив әгъзалары катнашында торгыздык. Нәкъ 5 ел элек Әлмәттә Йөзү федерациясе эшли башлаган дәвердә 200 йөзүче һәм 6 тренер булсам, бүгенге көндә актив йөзүчеләр 2000-нән артык һәм 20 тренер бар. Пловцов и порядка 6 тренеров. То на сегодняшний день активных в спортивной фазе обучения пловцов более 2000 и тренеров более 20. 5 ел эчендә Йөзү федерациясе секцияләрендә шөгыльләнүчеләр югары нәтиҗәләргә ирешәләр. Әлмәттә һәм республикабызның көньяк-көнчыгышында спортны үстерүгә Татнефть компаниясе дә зур өлеш кертә. Бездә спортчыларны профессиональ дәрәҗәдә үстерү өчен барлык шартлар да тудырылган. Йөзү һәр кешегә дә кирәк, төрле шартлар булырга мөмкин. Шуның өчен һәр кеше йөзәргә бик яхшы yüzмәсә дә суда үзен тота белергә тиеш. Моннан 1 ел элек үзен су өстендә тота белмәгән балалар арасында инде спорт разрядын алучылар бар ди тренер. Мәсәлән, 3нче яшьсеннәр спорт разрядын алу өчен 50 метр араны 58 секундта yüзеп үтәргә кирәк икән. Мәртәбәле дәрәҗәгә лаек булу өчен дисциплина һәм тырышлык кирәк. Алар спорт белән шөгыльләнүчеләрнең даими юлдашы. Минем беренче разрядым 2нче яшьсеннәр разряды иде. Миңа вакытта 7 яшь. Мин аны нәкъ 46 секундта йөзеп уздым.
Мин 50 метр крол белән ездем. 46 секундта yüzеп чыгарга кирәк иде, мин аны нәкъ 46 секундта yüздем. Бу минем беренче күчмә ярышларым иде. Куркыныч, дулкынландыргыч булды, әмма барысы яхшы булды. Ярышларда беренче урынга Әлмәт yüзүчеләре лаек дип табылды. Алсамиров, Марат Хәлиуллин, яңалыклар вакыты Лучерме телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншин һәм монтаж операторы Алия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.